Имен жумга кишләре теләп, Сабал укунары телевидениесе үз эшен башлый. Хәерле кич, исәнмесез. Атна информацион программасында сезне һәр вакыттагыча яңалык хәбәрләр белән таныштырырбыз. Студияда Гөлназ Гатауллина. Бу атнаның дүшәмбесендә район мәдәният йортында Байлар сабасы шәһәр тибындагы бистәсенең генераль планын раслау һәм аның буенча фикер алышу өчен җәмәгать тыңлаулары үтте. Әлеге чарада район үзәгендә урнашкан барлык оешма учреждение вәкилләре катнашты. Киләчәктә Байлар сабасы ничек үзгәрәчәк? Халык хозурына тәкъдим ителгән генераль план 2037 елга кадәр бистәнең үсешен күрсәтә һәм ул карта схемада бирелә. Аны Земля Республика кадастр үзәге акционерлык җәмгыяте белгечләре эшләгән. Киләчәктә бистәдә күп фатирлы 4 катлы йортларда төзеләчәк. Аерым сәнәгать зоналары, шулай ук мәктәп, балалар бакчалары, мәчетләр, сәүдә комплекслары, спорт кырылмалары булдырылачак. Генеральный план – это основной документ территориального планирования и является основным вектором развития территории МОПГТ «Богатые Сабы». И при разработке генерального плана учтены функциональные зоны, это основные жилищные зоны, жилые зоны, промышленные зоны, зоны рекреации, многофункциональные общественно-деловые зоны. Вот, представлены на карте на нашей, мы определили очередность жилищного строительства, определили этажность и вектор развития жилой застройки. Бистәнең генераль планы халык саны артуга бәйләп башкарылган. Киләчәккә планлаштырылган төзелешләр Яңа Казан юлыннан Уртасы Баулы ягына таба алып барылачак. Димәк, дистә еллардан бу авыл белән Байлар сабасы тоташачак. Бу хакта район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илнур Кудусов җиткерде. Сәнәгать зонасына килгәндә, менә, например, коричневый төстә безнең беренче бу сәнәгать паркы булыр дип уйлыйбыз. Анда без инде эш алып барабыз проект эшләре. Бу комбикорма заводының астында дип әйтгәндә юлбат ягына табара. Аннан соң Сабаның кырыенда яңадан 180 гектар җир шушы сәнәгать кулланышына дип калдырдык. Аннан соң безнең инде менә күреп торасыз, шәхси йортлар төзү зоналары, кешеләрнең, аннан соң спорт площадкалар, стадионнар, мәктәпләр һәм сәүдә нокталары, алар барсы да бу картага инде бүтән закон таләпләрен исәпкә алынып утыртылды. Үзгәрешләр башка хезмәт өлкәләрендә дә сизеләчәк. Монда площадканы әйтеп киткәндә Юлбат авыл советыннан 86 гектар җирне алмаштырып алып, дәүләт законы чыгарды, муниципальный берәмлекләрнең границалары үзгәреше турында. Аннан соң монда әйтеп китмәде, здравоохранение буенча без планлаштырабыз шушы больница территориясында дальше развиваться итәргә. Примерно безнең инде в ближайшей перспективада 26 елларга где-то бер шундый фикер бар инде. Детский поликлиника җитмәячәк дип, детский поликлиника төзергә кирәк булачак дип. Аннан соң безнең мәктәпләр, бакчалар буенча әйтелеп китте, спорт объектлары буенча без киләсе стадионны планлаштырабыз менә бу больницасындагы бияның кырыенда перспективада анда бер стадион төзеләчәк. Шушы зонада булган кешеләрне обслуживать итәргә. Аннан соң безнең лесная сказка дигән җирне беләсез инде, аны ул пока безнең законга туры килеп бетмәя, рекреационный зона дип ул 15 гектарга кертек. Аннан соң Сабанты комплексы янында безнең яңадан туризмны развивать өчен планлаштырабыз где-то бер 10-15 йорт төзергә. Бу йортларга безнең туристлар Саба районына килгәч ял итә торган, размещаться итә торган булган. Біз аның буенча яңадан анда җирне межевать район территориясына кертек. Аннан соң безнең Саба кырыеннан газопровод высокого давления Сабантуйга таба китә. Аның җирләре дөрес түгел, аның җирләрен дөрестләп куйдык. Ахырдан җәмәгать тыңлауларында катнашкан һәркем бу генераль планга мөнәсәбәтен белдереп тавыш бирде һәм тиешле карар кабул ителде. Ел сайын октябрь айының 2-нче якшәмбесендә илебездә авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләре көне билгеләнә һәм шушы һөнәр ияләре хөрмәтләнә. Быел ул 14 октябрьгә туры килә.
9 октябрда башкалабыз Казанда Корстон күңел ачу үзәгендә әлеге көн уңайыннан шушы тармак хезмәткәрләрен тәбрикләү тантанасы булып үтте. Уңыш бәйрәменә һәм Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов тәбрикләүләрен кабул итәргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов һәм авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Гафур Хәсәншин җитәкчелегендә районыбызның алдынгы хуҗалык җитәкчеләре, белгечләр, тракторчы механизаторлар, терлекчеләр, тармак ветераннары барлыгы 11 кешелек делегация барды. Районда бу бәйрәм нинди уңыш һәм нәтиҗәләр белән каршылана? Бу хакта тулырак белү өчен авыл хуҗалыгы идарәсе җитәкчесе Гафур Хәсәншинга мөрәҗәгать иттек. Тагы бер хуҗалык елы тамамланып килә. Ул игенче механизаторларыбыз өчен кырла эшләр тамамлану белән бәйле. Игенче терлекчелектә инде ул ел дәвамында безнең 365 көн дәвамында бара торган хезмәт. Инде шушы көннәрдә без игенчелек тармагына беренче чиратта йомгак ясыйбыз. Ел йомакларына килгәндә, быелгысы ел табигать шартлары үзенчәлекле, быелгысы да шулайрак булды инде. Язлар салкынчарак килеп, җәйге башында явым-төшемнәр әзрәк булды. Шул сәбәпле үсемлекләр өчен вегетация чоры бөтен яктан да уңайлы булды дип әйтә алмыйбыз. Шулай да булуга карамастан, табигать шартлары җәй дәвамында алар үзгәреп тордылар. Барыбер дә барлык төр үсемлекләргә, авыл хуҗалык культураларын үсәргә мөмкинлек булды. Ниндидер культураларга ул яхшырак, кайсы бер культураларга бөтен шартларга туры килеп бетмәде. Оптималь шартлар булмады дип әйтәбез инде. Шулай булуга карамастан без ел йомакларына канәгать дип әйтергә була. Чөнки һәр гектардан 27 центнердан артык бөртекле культуралар җыйнап алынды. Терлек азык культураларны уңыш җыйнап алдык. Һәрбер шартлы терлеккә 35 центнер азык берәмлеге терлек азык әзерләнде. Бу республикада иң югары күрсәткеч. Һәм дә инде бәрәңгедән уңыш җыйнап алынды, рапс культурасыннан чагыштырмача югары уңыш җыйнап алынды. Шулай итеп без шушы куйган хезмәтләребезгә карата дәңгәл табигать шартлары белән берлектә шушы уңышны җыйнап ала алдык. Инде экономик ситуация, финанс ситуациясы килеп тукталсак инде. Бу чөнки без барысы да шушы хуҗалыкларның акча керемнәрен тәшкил итәчәк, шушы җыйнап алган культуралар һәм терлек азык булып, терлекчелек аркылы сөт итештерүгә тотылачак чыгымнар. Булар барысы да инде быелгы елда безнең әйтәсем килә уңай якка хәл ителде. Моның өчен инде бу зур хезмәт билгеле, җитәкчеләребезнең, механизаторларыбызның, барлык хезмәткәрләребезнең, белгечләребезнең тырыш хезмәте нәтиҗәсендә дип әйтәсе килә. Иң беренче чиратта терлекчеләребезнең зур хезмәте билгеле үтәсе килә. Игенче механизаторларыбыз алар инде универсал безнең ел дәвамында игенче дә, терлекче дә нинди эш бар барсында шулар хуҗалыкларда. Чөнки бүгенге көндә хуҗалыкларның финанс керемнәре бу хезмәткәрләрнең ничек итеп эшне оештыруына бәйле. Чөнки хуҗалыклар бүгенге көндә аларга ниндидер өстәмә элекке кебек план заданиялар да юк. Бары тик хуҗалыкның үзенең яшәешен тәэмин итү өчен җитештерелгән продукция аларның үзләре өчен. Без инде менә шушы профессиональ үзебезнең һөнәри бәйрәмебездә барлык хезмәткәрләребезне, барлык җитәкчеләребезне, барлык ветераннарыбызны чын күңелдән шушы бәйрәм белән тәбрик итәбез. Аларга исәнлек, саулык, иминлек телибез. Алдагы эшләре уңышлы булсын. Барлык зур рәхмәтемне белдерәсем килә аларның һәр барчасына. Кеше тормышы юллар белән тыгыз бәйләнгән. Көн тудымы юлларда исән имин йөрергә язсын Ходаем дип телибез. Хәтта ерак юлларга кузгалганда мәчеткә хәер бирү гадәте дә бар. Әмма Тимершык авылында хәзер махсус юл догасы тартмасы бар. 5 октябрь көнне аны тантаналы шартларда ачтылар. Әлеге истәлекле вакыйгада Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов авыл халкы катнашты. Бөтенебез юлда йөрибез һәм исән имин йөрүне тәэмин итү үзебездән тора. Сакланып, Ходайга ышанып, аның ризалыгын алып яшик диде район башлыгы үзенең чыгышында. Бу яхшылыкка гына кешегә яхшылык теләү. Инде без бер-беребезне яратабыз икән, бер-беребезгә булышабыз икән. Безне Ходай бердә ташламас. Шуның өчен игелекле була күрсен иде. Әлеге саваплы гамәлне башкаруда үзләренең көчләрен Тимершык авылында туып үсеп, хәзерге вакытта Байлар Сабасында яшәүче, эшләүче эшмәкәрләр Розалия һәм Хайдар Сибагатовлар куйган. Юл дугасы тартмасына изге теләк ниятләр белән хәер салырга алар да үз фатихаларын бирде. Юл дугасы тартмасы исә салынган һәр садака өчен дугасында укый. Аллаһумма акфини ма ахаммани ва ма ла ахтаму лаху. Аллаһумма завани
التقوى فاغفر لي ذنبي ووجهني للخير أينما توجهت يا رب uşku kılına hayırlı yol seferleri nasip et. Yol fazialerinden, hayıf katerlerden, bela kazalardan emin kıl. Uşku sadakalarının ecir sevapların daha ümit etmişi cemil ve ervahlarının ruhuna eriştirip yüzünden razı kıl. Günahların affı et. Varımızga da yol turmuş, selametlik nasip et. Ya Rabbim, amin. Сибагатовлар тартма ачкычын авыл җирлеге башлыгы Айдар Хаҗиевка тапшырды. Чөнки ул елга бер тапкыр ачылып, анда җыелган хәйр акчалары җирлекне төзекләндерү эшләренә тотылачак икән. Авыл өчен истәлекле вакыйга безнең инде көннән-көн инде яшәешне гүзаллар иманга тартыла торган вакытыбыз. Менә безнең инде барчабыз әйтеп киткәнебезчә bütünümüzdəgən yolda yeri, o indi passajir yolu veriyizmi, ili ürüldə yeriyizmi, gene indi Bismillahımızı eytip gitip, hem Bismillah eytip oytabız bitinde. Şuna göre indi, buna şuşunday yol saatında, şuşunday istelikli tortma koyu, bu indi sınavtırıktan yanmadan üzümüzge, yaşayışke, şanış üstesin idi. Әдәм баласының барыр һәм йөрер юллары бик хисап. Ходай һәркемгә үз ризалыгын һәм ярдәмен бирсен. Юлларда исән-сау йөрергә насыйп итсен. Көз-кыш айларында грипп авыруын юктыру куркынычы бермә-бер арта. Авыручылар саны да бу вакытларда кискен үсә, хәтта эпидемия чигенә җитә. Һәм авыруга каршы туру усулларына мохтаҗлык арта. Бу максаттан студиябызга Татарстан Республикасында Роспотребнадзор идарәсенең Саба, Мамадыш һәм Кукмара районнары буенча территориаль бүлек җитәкчесе Рәшит Сәүбән улы Фатыйховны чакырдык. Хәерле кич, исәнмесез? Сезгә. Хәерле кич, исәнмесез? Грипп турында нәрсә белергә кирәк? Беренчедән, ширнең башлануын әйтеп үтәс килә. Шир башланган кинәт кенә һәм кайсы кешеләр вакытында әйтә алалар. Температура дигәндә, температура 39-40-ка кисәк кенә менеп утыра һәм ул 3-4 көн дәвамында бара. Интоксикация, дерелдәү, бик күп тирләү, баш авырту, баш әйләнү, яктан курку, мускул һәм буыннарның сызлавы кинәт көчәеп китә. Тамак авырту, кызару. Ширнең беренче тәүлегендә һәр вакытта да булмый. Гадәттә йоткылыкның арткы тышчысына һәм аңкау пәрдәсенә тумау төшә. Төшкерү грипп вакытында сирәк була. Күз алмалары кызару, бу күз алмалары кызару еш була торган тышкы билге. Организм хәлсезлеге, арышанлык, хәлсез, баш авыртуы, ярсып китүчәнлек һәм йокысызлык шир биткәннән соң 2-3 атнада дәвам итә. Әгәр сез ширнең билгеләрен үзегездә сизсәгез яки якынларыгызга күрсәгез, беренчедән кичекмәстән таеп мөрәҗәгать итегез. Икенчедән үзегез һәм якындаларыгызны бер тапкыр кулланыла торган маска кигез. Ул маска тын юлларын саклап кала. Өченчедән, ширләгәннәрне сәламәт кешеләрдән изоляцияларга тырышыгыз. Мөмкин булса, аерым бүлмәгә урнаштырыгыз һәм бәйләнешләрне киметегез. Профилактик чаралары. Саба районы буенча 2017-2018 еллар грипп сезонында грипп белән һәм аерымлы ширләре белән авырттар 4000-нән артыграк кеше һәм шуның балалары 2700. Грипп һәм аерымлы белән районның 14 халкы авырып алды. Грипп вирусы бик егышлы. Коллективта бер авыртучы 70% халыкны чиратә ала. Шуңа күрә грипп шире белән авырмаска профилактик чаралары күргә кирәк. Иң эффект чара булып гриппка каршы вакцина ясату тора. Оптималь ясату вакыты сентябрь-октябрь айлары. Чөнки иммунитет 7-15 көннән соңына барлыкка килә. Шуны әйтеп үтәсе килә. Бу көндә районыбызның шифаханәләрендә һәм авыл фельдшер пунктларында вакциналар бар. Һәм мөрәҗәгать итсәгез, бушка ясала бу вакциналар. Шулай профилактик чаралар булып тора. Төшкерүче һәм үтәләүче кешеләр белән бәйләнешкә кермәгез. Сәламәт яшәү рәвешендә алып барыгыз. Яхшы йокы, файдалы азык, физик активлык, кулны яхшылап сабын белән жуырга кирәк. Һәм дезинфекция чаралары белән сөртегез. Бер тапкыр кулланыла торган сөлегез булса, шуны кулланырга тырышыгыз. Күзләр һәм борынга тиергә сирәгрәк тиегез.
Андан соң ата-аналарга мөрәҗәгать итәсе килә минем. Әгәр дә балагыз грипп симптомнары белән авырып китсә, зинһар өчен детсадка, мәктәпкә һәм төрле мероприятиеларга җибәрмәүегезне сорар идем. Сәламәт яшәгез. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Бик зур рәхмәт чыгышыгыз өчен. Һәм инде алга таба да һәркемгә дә сау-сәламәт булып яшәргә язсын. Амин. Яңалыклар белән таныштыруыбызны дәвам иттерәбез. Узган атнада Кавый Байкиев исемендәге Икшермә кадет интернат мәктәбенә яңа укырга кергән 51 укучы кадет анты присяга кабул итте. Аларны котларга район җитәкчелеге, әти-әниләре, туганнары килгән иде. Гөлназ Вахитова теманы дәвам итә. Кадет интернат мәктәбендә 5-нче сыйныфтан 11-нче сыйныфка кадәр 167 бала, 45 кыз, 122 бала укый. Саба районыннан 82, читтән 85 кадет бар. Башка районнан килүчеләрнең иң күбен балташчылар тәшкил итә, барлыгы 21 укучы. Алар арасында Ойсаф Сабиров та бар. Бүген ул үз тормышында беренче тапкыр кадет антын кабул итәчәк. Әтисе Айрат Татарстан Республикасы Табигый ресурслар комитетында хезмәт куя. Улының хәрби юнәлеш буенча китүенә горурланып яши. Бу безнең икенче бала, уртанчы бала, малай, 3 малайындалар. Безнең менә 7нче класста катлык бик матур итеп укыды. Футбол уйнады, ул спорт ярата үзенчә. Футболист безнең. Волейбол да уйнап җирде бер ара. Менә хәзер инде шушында желание булгач, без инде тырышып кирдек. Бик тырышып экзаменнар бирдек менә. 4 мәртәбә килдек. Без инде ахыргысында менә ничектер экзаменны бирә алып менә кирдек. Аллага шөкер укыйм да инде. Монда укшар шуй, аларга рәхмәт. Безне ашамчы укыткан өчен. Һәм монда 4-5-легә укырга тырышам. Тантанада Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссар Фәни Закиров, Татарстан Республикасының хәрби диңгез флоты оешмасы вәкилләре, җирлектәге җитәкчеләр, ата-аналар катнашты. Яңа гына кадетлар сафына кабул ителгән 51 укучы кадет анты присяга кабул итеп алды. Клянусь, с честью и достоинством нести это звание. Товарищ старший лейтенант кадет Мухаммедшин, по вашему приказу прибыл. Бик зур рәхмәт әти-әниләр сезгә, шушындай җегетләр, кызларны тәрбияләгәнгә, инде дәүләтебезгә шул вакытта бик зур рәхмәт шундай условиялар бирү, һәм инде бу кадетларга белем алудан башка өстәмә һөнәрләр өйрәнү, ул зур киләчәктәге тормышка әзерләнү. Шуның өчен кем монда тәрбия белән шөгыльләнә, кем үзенең белгән шушы балаларыбызга бирә, аларга сабырлык шушы балалар белән матур итеп, киләчәктә дә уңышлы тәрбия биреп, уңышлы балаларыбызны киләчәктәге тормышка әзерләү. Разрешите мне от себя лично, от имени военного комиссара, поздравить всех наших кадетов, присутствующих водителей с присягой кадетской клятвы. Принятие присяги давно уже, испокон веков, является ритуалом вооруженных сил. И вот сегодня вы, стоя в строю, перед лицом своих товарищей, перед лицом родителей, перед лицом ветеранов у нас вооруженных сил, произнесли слово «клятву кадета». С сегодняшнего дня вы являетесь полноценными, полноправными кадетами и можете с честью и достоинством носить кадетские погоны на своих плечах. Я надеюсь, что уже после сегодняшнего дня вы осознали, ведь вы уже нас уже будущие защитники нашей Родины, будущее нашей республики, будущее Российской Федерации. Еще раз поздравляю вас с этим праздником. Хочу вас пожелать здоровья, успехов в учебе. Ну и пользуясь случаем, то же самое поздравить преподавательский состав кадетской школы с их профессиональным праздником. Пожелать им удачи в этом нелегком труде. Перемлен, с праздником! Хәрби тәрбия, мөстәкыйль тормыш, туган йортны, әти-әнине атнага бер тапкыр гына күрү егет кызларны чын мәгънәсендә чыныктыра, катлаулы тормыш юлына әзерләй. Монда килеп укый башлаган бала, хәтта үзенчәлекле холыклылары да бер ел эчендә күзгә күренеп үзгәрә. Мәктәп-интернат Кукмара районыннан 17 баланы кабул итеп алган. Ирек Галимов 7нче сыйныфта белем ала. Әнисе Лилия ата-аналар комитеты вәкиле. 2 бала үстерәбез. Олысы янымда басып тора улым Ирек. Кишисine 4 yaş. Менә Ирекне монда алып килү кемнең идеясы булды сезнең? Ирекнең үзенеке.
Кішкенеден инде ул военный булам, хәрби буласы килә дип бик кызыксынды. Якын тирәдә, каяда да булса, еракка җибәрәсе килмәде. Булмас микән дип интернеттан эзли башладык. Кеше арткылы түгел, интернеттан табып, шушында Соба районы якында була икән дип килдек, бик ошатабыз. Бик яхшы укытучылар, бик яхшы тәрбиячеләр. Миңа монда бик ошый, монда бик әйбәт укытучылар, әйбәт укыталар, бик әйбәт өйрәтәләр һәм бик әйбәт тәрбиячеләр. Ничәнче ел инде монда? Мин 3нче ел укыйм. Һәр җитәкче кадетларга үз теләген җиткереп уңышлар теләде. Ата-аналар да үз чиратында рәхмәт сүзләре белән мөрәҗәгать итте. Присяга кабул итү җитди вакыйга, ә иң мөһиме бу антка тугры калырга кирәк. Районыбызның Мамалай авылында яшәүче Нәсимә Әби Мөхәммәтҗанова шушы көннәрдә 90 яшьлек күркәм юбилейын каршы алды. Аны тәбрик итәргә Сабан муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов, халыкның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсель Хуҗин, урындагы җитәкчеләр дә килде. Хезмәт һәм тыл ветераны Нәсимә Мөхәммәтҗанова 90 яшьлек улы юбилейын якты, җылы өйдә улы Сәлим тәрбиясендә каршы ала. Җитәкчеләр илебез президенты исеменнән котлау открыткасы, чәчәк, бүләкләр тапшырды. Әбинең күңеле көр, 90 яшыгыз килеп җиткәнгә ышанасызмы дигән сорауга да үз җавабы бар. Ышандым. Узганын белмәй калдым. Күп ножалар күрдем. Ходай озын гомер бирсә дә язмыш әбине төрле яклап сынай. Тормыш иптәше Кыяметдин белән 6 балага гомер бүләк иткән алар. Кызганычка каршы икесен генә тәрбияләп үстерергә насыйп була. Калган балалары төрле сәбәпләр аркасында гүр иясе булган. 1966 елда ире дә фаҗигале төстә бакыйлыкка күчкән. Ирем бигелбәте берсе укырга кергән малаемның беренчене бетергәне. Берсе керәсе җылые. Су коянганда суга шумган, менә булай итеп шумаларын дип балаларга теге җар кырыеннан төшкән агач, ул төшкән агачның төбе булган. Шунда умырткасы ягысынып үлде. Умырткасы ягысынып. Сабага барып җиткәч үлде. Менә яшь калды балаларымда. Югалту газабы моның белән генә тамамланмый. 1989 елда улы Камил вафат була. Аның тормыш иптәше һәм бер кызы кала. Онок-онокчыклар белән әби бүгенге көндә аралашып яши. Тоташ кайгыдан торган гомер уза тора. Колхозда төрле эштә эшли, лаеклы ялга чыккач та хезмәт куя ул. Колхозда бар җирдә дә җаным. Бар җирдә дә. Трактор у вакытта монда хикмәт юк бит. Булуар булып та эшләдем көнтен. Бер эшләмәгән эшем калмады. Сарык фирмасында да эшләдем мин. Бер эшләмәгән эшем калмады. Кайда урышында куштылар. Эшли алдым. Улы Сәлим әбинең шушы авылда яшәгән бер туган энесенең балалары һәр вакыт аңа игътибар күрсәтеп, ярдәм итеп яшиләр. Әнигә 2 бала булды инде, әтием соң калган авыртмышта авыртмыш булды тормышы. Ул колхозда эшләп безне бәләкәйдән пешә укып чыгар инде үзе ялмагач, бәләкәй пешә идек, 8 яшьтән чыгып әни мал сразу күйтеп. Ну, кыш булды инде безгә, кыш булмаса итмәгән булды. Аннан соң әтүлгән соң тагы мин имгәндем 60 елында, аны мин шоколад шай белән башка әвләчеп җимерле. Аннары соң укырга мөмкинлегем бар иде инде. Әйбәт укыган мәктәптә. Әнигә башка аярым вакытта мәктәп әнигә башны колхозда калдым 70 елда колхозда эшли башлаган комбайнда. 70-нче, 78-нче, 79-нче елларда башлаган комбайн эшләгән 80-дә армиягә киттем. Соң 82-дә кыста комбайнда эшләгәндә 83-тә трактор алдым инде. Әнигә бар печә чыкса эшләр инде. Ит утырып гөлләр үстерә, телевизор карый, йорт мәшәкатенә чумып яши Нәсимә әби. Күзләрем дә шөкер, яхшы күрә ди. Бәрәңге казып алгач, бурысны ничек эшкәртергә? Бәрәңгенең нинди сортларын сакларга кирәк? Юбиляр озак яшәүнең сире сабыр итә белүдә дип уйлый, ә улы якыннары әле озак яшәсен дип тели. Авыр кайгы белән яшәгән әбинең бәхетле картлыкка тулы хакы бар.
Yaşasın bir tabi yaşasın diyeyim. Eşer bulmam deyince bitirdim de bitince kadar. 2 dakika şey kaldı bu kon basını bilen imgende gövdeler oyunga bitti. Yaşasın ki yatrak oturacak. Yok etmenek şu olsa yatrak bildiğinde. Әміне ұйыт ауылында яшәүші Хәкиме Әби Закироваға тизден 102 яш тула. Өлкәннәр көне декадасы уңайыннан Ак Әбине район башлыгы Рәис Миннеханов котлады. Әлфия Мубаракова хәбәре. Әвен һәм Җәмәкәй таулары куенына сыенып утырган Ыйыт авылында озын гомерле кешеләр яши. Матур эшләре, саф күңелле булулары шулай яшәтә аларны. Гасырны узып китеп тагын 3 айдан 102 яшын тутыручы Хәкиме Әби Закирова әнә шундыйлардан. Яшы шактый улы булуга да карамастан камил акыллы, зирәк зихенле Хәкиме әби дөньяны яратып, яшисе килеп яши. Мин кайчан туганымны оныттым инде. Хәер, кирәк тә түгел миңа. Әле яшәп туймадым бит ди ул, уены шыны белән. Юк. 100 ел яшәмәдем әле. 100 ел яшәмәдем әле. Әлбәттә бәк битте бу. Бәксириттәр ул. 100 ел яшәгән менә инде мин. Әйе? Сиңа хәзер 100дән артып китте инде. Юри язып куйганнар. Ула алмагач. Әбекәй бүгенге көндә бик бәхетле. Янында йөгереп йөрүче кызлары бар. Алар әниләрен күз карасы кебек карап, кадерләп торалар. Кайталар, рәхмәт хәлемә беләләр. Балаларым бик беләләр хәлемә, рәхмәт өчен аларга. Рәхмәт өчен әби дип кайталар. Битемнән үбеп алалар. Кулларымнан тутып, битләремнән үбеп алалар. Рәхмәт балаларыма бик кадерлиләр. 100 яшәр Әбекәйнең гомер юлы ачы да, төше дә булган. Башыннан күп хәсрәтләр үткән. Узак еллар дөм сукыр булып утырган әбигә 100 яшендә операция ясаганнары, аннары аның бу дөньяны яңадан күрә башлауы турында сөйләгән идек инде без. Белмим, әллә дөнья ахират булды. Мин күземә нишәтеп ачканымны белмим. Әллә дөнья ул, әллә ахират. Менә дөнья яктырып киткән күк булды инде. Бу инде яктылык. Каян килгән бу яктылык дип карап утырында, шуннан башыма бәрде. Минем күземә ачканнар икән каралы. Күземә ачып нәрсә күрсәтә торган икәннәр мине. Дидем. Бу дөнья микән, ахират микән? Миңа юригенә күрсәтәләр микән моны дидем. Күземә ачып күрсәткәч инде. Миңа юрик күрсәтәләр микән моны? Хәзер капларлар инде. Озак тотмаслар дидем. Әни бик сабыр булды. Уңган, булган, тырыш. Безгә менә эшләтмәде ул менә. Үзе йөгерде ул бөтенсенә. Без аның артыннан чыгып килдек, бу чакка ят бит инде безгә. Бер дә тик тормады ул. Алты бала тапкан инде ул. Менә авыйгына ул дип сөйләнәр без. Исән индеме? Ул бер дә тик торуны белмәде. Ул алты баланы бит юмыркалар җыеп, майлар җыеп, казаннарга алып барган теге заводлар аркылы. Безгә дә бик зур бәхет әле ул. Без аны улла дип шуның янына кайтабыз. Ул безгә барыбер менә зур терәк бит әле барыбер. Бик катавырту яшь вакытта. Без авырткандан менә хәзер дә авырта дисәм, менә үзең авыртканнан да булай катып борчылабыз. Әйе, менә шундый катып борчылабыз авыртса. Авырта Хәбир апа әйтә дә, Знайт әйтә дә, әни авырта әле. Менә нәрсә булды дип бигрәк каты кайгырабыз әле. Менә үзең авыртканнан да булай. Без гәпләшеп алган арада әбинең хәлен белергә олы кызы Гөлфира апа килеп керде. Әнисенең хәлен гел шулай белеп тора икән ул. Сабырлыктан эшләгәннән эшләр бик авыр булды. Ул вакытта колхоз 1 гектар җир булса, 10 сутый печән бирәдер, без 1 гектар чавып бирәдер идек. Әни мине фирмадан сыер саварга кайткач, шунда печән чапарга төшәдер. Менә шул. Әти тракторист. Ул Калушный дигән тракторда эшләде. Аннары
дизелдә дә эшләде. Менә минем белгәннәрем шулай. Аннан соң инде пенсиягә чыкканчы бугай амбарда да эшләде. Теге анда элек кабызып эшлисе бик читени ул вакытларда азапланып. Апай җаным, сезгә бер сорау бирим әле. Менә бу Уют авылындагы кешеләр шушлай озын гомерле. Әле без бит шушы елларда гына Сәрвәр апаның 100 еллыкларын үткәреп йөрдек. Моның әллә суы шушлай тәмле, озын гомерле итәме, әллә тауларымы, кырларымы, басуларымы? Сезнең бу турыда уйлап караганыгыз бармы? Без озын гомерле түгел бит әле. Әле минем яшисем килә. Әнигез озын гомерле бит, Аллага шөкер. Әни бит түбәт, әнинең әнисәнең моннан тапкач 3 көннән үлгән бит. Әни әллә ул шуның гомерен яшидер. Малайыбыз 49 яшында үлде. Әллә аның да гомере өстәлгәндер. Әнигезгә нинди теләкләрегез бар? Әнигә әле һаманда ул безгә менә теләк, без аңа төшеп әйтәбез әле, мин әйтәсе сүзләрне. Мин аңа саулык, сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел тынычлыгы, бәхетле яшәвен шушы балалар тәрбияләп яшәвен телим. Әле шушы көннәрдә генә өлкәннәр көне булып узды. Хәкимә әбине тәбрикләргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов үзе килде. Алар икәүдән икәү генә сөйләшеп, хәл-әхвал белештеләр. Рәис Нургалиевич әбигә иң изге теләкләргә кушып, бүләкләрен дә тапшырды. Әбине шулай ук районыбызның социаль яклау идарәсе җитәкчесе Марсел Хуҗин, Туган як җәмгыяте җитәкчесе Илфат Мөхәммәтов, Шыңар авыл җирлеге башлыгы Алмаз Гариповлар да тәбрикләделәр. Хәкимә әбигә сәламәтлек, тыныч, картлык теләделәр. Хәкимә әбинең йөзе дә, күңеле дә шат иде. Сабырлыгы белән сокландырган әби ил башлыкларына, җитәкчеләргә, бар халыкка һәм җиһанга рәхмәт әйтеп яши. 6 октябрь иртәсе быел Сабалыларны авыл хуҗалыгы ярминкәсенә җыйды. Иртә таңнан райондашларыбыз азык-төлек кирәк-ярак юнәтү максатыннан сәүдә рәтләренә юл алды. Елга берничә мәртәбә үтүче авыл хуҗалыгы ярминкәсен Сабалылар һәр вакыт көтеп ала. Һава торышы да уңай иде. Салкынча булса да иң мөһиме яңгыр явып тормый. Гөлбат авыл хуҗалыгы предприятиесе бәрәңге белән сәүдә итә. Икенче икмәкне алар якынча 3 тонна алып килгәннәр. 1 килограммы 10 сумнан. Узган ел 6 тонна икмәкне 1 сәгатьтә сатып бетергән идек ди хуҗалык агрономы Фидаил Хисамиев. Без бүгенге ярминкәгә бәрәңге алып килдек. Бәрәңгенең инде бездә Журавинка дигән сорты үстерелә. Бәрәңге бик әйбәт, эре. Шерекләргә тизгеләп биришми торган бәрәңге, соңрак өлгерә инде. Өлгерә бик ярмалы, тәмле бәрәңге. Якында гына Шытсу җәмгыяте халыкка бертөкле культуралар тәкъдим итә. Сылы 8 сум, бодай 8 сум 50 тиен. Байлар сабасында яшәүче Хәлимә Валиева ярминкәгә бер әтәч 11 тавыгына бодай алырга чыккан. Җәй көнендә ул шибиләр алып үстерергә дә ярата. Көтеп алабыз ярминкәне, көтеп алабыз. Бар нәрсә бар менә монда, бөтен нәрсә килә. Аллага шөкер. Шулай итеп оештырган өчен бик зур рәхмәт. Түреләргә инде Ходай Тәгалә исән саулык, сәламәтлек белән эшләсеннәр. Аллага шөкер, шушындай ярминкә булгачтан бик күңелле инде. Әйбәтендә кешегә сөенеп, бөтен нәрсәне алалар. Менә бозайын, бәрәңгесен алалар, бар нәрсәне алалар бит инде. Саба сөт май комбинаты продукциясын халык теләп ала. Сәүдә яны шаулап тора иде. Сыер майының 1 килограммы 310 сум, савыттагысын 360 сумнан саталар. Саба инкубатор кошчылык станциясе коллективы да яхшы әзерлек белән чыккан. Биредә төрле кош итен отышлы бәядән юнәлтергә була. Без бүген халыкта үзебезгә үстерелгән үтек, каз, күркә, шибине тәкъдим итәбез. Бәясе ягыннан ничек? Бәясе ягыннан халык өчен бик уңай. Бәяләр кыйммәт түгел. Үрдәк итен 300 сумнан, каз итен 350-дән, күркә итен 250-дән. Аларның эш башларында тәкъдим итәбез халыкка. Инде яртысын саттык менә. Уже сата гына башладык. Уже халык килде дә, ярлау килеп ябыштылар да. Бар да бар. Менә монда ярминкәләр уздыру кирәкме? Бик кирәк, бик кирәк. Бик кирәк, халыкка әйбәтли. Никадәр еш кирәк дип уйлыйсыз моны уздыру? Ничек? Менә никадәр еш кирәк? Бойга бер бәлки бу сирәк оештырыладыр сезнең. Bu kira kira, balık için dik kira. Потому что bu bize asıramay, ona göre kira.
Алмаз Әхмәтов шәхси предприятиесі күпләп икмәк, булка, кондитер эшләмәләре тәкъдим итә. Күршесендә Саиды җәмгыяте, алар елына 170 тонна кондитер эшләмәләре җитештерә. Җәмгыятьтә барлыгы 12 кеше эшләй. Узган ярминкәдә 30-40 тартма продукция сатканнар. Бүген халыкка үзебезнең пешергән продукция пряниклар тәкъдим итәбез. Алар арасында нәрсәләр бар? Арасында бар молочныйлар, коржиклар, луна с начинкой. 8 умлаптыр. Үз товарын район кулланучылар җәмгыяте лесхоз урман хуҗалыгында тәкъдим итте. Казыллык, бал һәм башка күп төрле продукция барысы да халык өчен. Сәүдә елдан-ел үсеш алып, кибетләр саны артса да, авыл хуҗалыгы ярминкәсе актуальлыгын югалтмый һәм халык аны көтеп ала. Сабалыларның башкаларда булмаган үз бәйрәме бар. Ул Яшелчәләр патшасы Кабак белән бәйле. Бәйрәм 2004 елдан район башлыгы Рәис Миннеханов теләктәшлеге белән уздырылып килә һәм ул быел Кабакбай исеме астында республика фестивале буларак үтте. Иң зур кабак үстереп 5000 сум акчалата бүләккә кем ия булды? Бу хакта Райла Галявина хәбәрендә. Елга буенда гадәти булмаган җанлылык, һәр тарафта күңелле җырлар яңгырый, әрле-бирле кешеләр йөгерешә, сәүдә рәтләре гөрли. Күргәзмә мәйданнарында айруча ыгызыгы. Бүген монда Кабакбай 2018 республика фестивале уза. Моңа кадәр район күләмендә барган бәйрәм быелдан тагын да киңрәк колаш белән оештырыла. Хәзер Сабага Татарстанның теләсә кайсы почмагыннан иң зур кабак үстерүчеләр килә ала. Кабакбайның максаты районнарны берләштерү, милли сәнгатебезне бүлешү, эчке туризмны үстерү, актив яшьләрне барлап, аларны авыл тормышына якынайту. Менә без инде безнең Саба районында бик әйбәт традиция бар бит инде. Biz şuşu küz aylarında matır oynaytırıp şuşu bizning rayonda bula turgan mına Kabak bayramı uzdurabız. Bu yıl indi күрәсез biz azrak o'zgartib qaradik. Boshqa yillarni bizning binada o'tayı. Bu yil biz mına şuşu yangi düzülüp turgan nabirejniybizda o'tkәрib qaraymiz. Җитәкчеләребезнең матур котлауларыннан соң бәйрәм ачык дип игълан ителде. Оештыручы шәхси эшмәкәр Тамшыгөл Вәлиев җитәкчелегендәге төркем халыкка бик тә кызыклы мавыктыргыч программа әзерләгән иделәр. Мәйданда оста куллар, уен, матурлык, күңеллелек, тәмле, уңыш аллеясы, релакс, олимпия спорт аланнары эшләде. Һәркем үзенә хуш килгәнне сайлап, шунда күңел ачты. Бик матур оештырганнар, рәхмәт, бик матур, күңелле. Шулай дәвам итсен. Саулык, сәламәтлек белән киләсе елныкында күрергә насип булсын. Кабакларны бик матур итеп ясаганнар, бизәгәннәр, чәчәкләр итеп бетергәннәр кабактан бик матур. Халык тырышканнар. Кабакны бик яратабыз, кабак бик файдалы. Пешерәбез, боткасын да пешерәбез. Әлхәмдүлиллаһ. 2 жыл элек бар итегендә өстә вакытта. Монда юк түгел, монда бер хикмәт матур шаккаткыч. Быелгы бәйрәм бик үзенчәлекле, былтыргыга караганда, башка елларга караганда бигрәк тә матур. Рәхмәт җитәкчеләргә, оештыручыларга, план коручыларга, барлык халыкның да күңеле шат, бик күңелле, погодалар да яхшы, бик зур рәхмәт барсына да. Мәйдан турында бүген кабак тантана итте. Һәм кабаклар гади түгел, төрле кыяфәттә. Әби, бабай, кыз, малай, кәҗәш, сарык, шүрәле, кыскасы без белгән төрле әкият геройлары. Хәтта тулайын бер төзелеш биналары. Фестивальгә авыл җирлекләре, мәктәп, балалар бакчалары, мәдәният йортлары коллективлары җитди карап, ныклап әзерләнеп килгәннәр. Байлар Сабасының шоколад балалар бакчасында эшләүчеләр ел сайын ниндидер яңалыклары белән аерылып торырга тырышалар. Бүген мәсәлән, алар килгән кунакларны тере фотозона белән шаккатырып, кабак сыгынтысы, ягъни кабак суы белән сыйладылар. Ел сайын безнең Сабабызда шаулап, гөрләп кабак бәйрәме үтә. Чөнки безнең районыбыз башлыгы Рәис Нургалиевич бик иҗади, хыялый, креатив шәхес. Шуңа да инде мондый чаралар ел дәвамында безнең Сабабызда бик күп оештырыла. Без бүгенге кабак бәйрәменә үзебезнең бик күп пешерелгән ризыкларыбыз белән килдек.
Безнең тире фотозоныбыз бар. Ул безнең стель формалы эшләнгән итәге аның җәелеп китеп, уртада кунакларны үзенә дәшеп тора. Һәм фотозоныбыз бар. Кул эшләмәләре белән чыгып килдек бүгенге бәйрәмгә без. Кабак сулары ясадык, чөнки кабак суы бик файдалы бөтен организмга. Без аны тәкъдим итәбез. Кунакларга рәхим итегез. Шуннан да кабак суының файдасы фәни дәлилләнгән, сихәте өйрәнелгән. Ул бөер, бавыр авыруларына каршы тора ала торган эчемлек. Аны шулай ук тынычландыру чарасы буларак матдәләр алмашы бозылудан, тазарудан һәм шикәр диабетыннан киң кулланалар. Менә шундый тәмле кабак суыннан өлкәннәребез айруча яратып авыз иттеләр. Без монда Сабада монда бәйрәмдә булган юк әле, безнең инде поскромнее булайында, ондай кишермәдә үзебезнең. Ну, монда набережныйда, конечно, матур, ну, көне дә әзрәк җылырак булган булса, вообще прелесть булган булыр. Тыквенный сок, прям прелесть. Шикарный сок. Это, между прочим, витамины долголетия. Булар молодости, долголетия. Булар гомерне узун айта торган сок бу. Ишегез дуслар. Фестиваль удался, удается. Все такие люди ходят радостные. Ой, нет слов. Одни эмоции. Вот мы здесь только что выступили, еще будем петь. И ждем, что на следующий год нас снова пригласят, и мы с удовольствием приедем и будем петь, и петь тыквенный сок. Пейте тыквенный сок. Бодрость и радость вам на всю оставшуюся жизнь. Байлар сабасының Кыңгырау балалар бакчасы коллективы быел өстенлекне камыр ашларына биргән. Оста куллы хуҗабикәләр кабактан бик күп төрле тәм-томнар әзерләгән. Көзнең бар ямен үзенә кылачлаган фотозоналарында күпләр бик яратып истәлек фотолары төште. Без бүгенге кабак бәйрәменә бик ныклап әзерләнеп килдек. Бу бәйрәмгә башта үзебезнең бакчабызда выставкалар, күргәзмәләр ясадык. Аннары инде менә шушлайтып күмәкләшеп, бөтенебез әтиәниләр ярдәме белән шушлайтып бик күбәйтеп тәмле ризыклар алып килдек. Менә бу саткан кабартмаларның, бәлешләрнең акчасын без ярдәм йөзеннән дип эшләдек инде. Аделинага дип күчерәбез. Менә бу кабактан үзенчәлекле композицияләрне Тургай балалар приюты тәкъдим итә. Алар Казан каласының истәлекле урыннарын кабаклар аша чагылдырырга тырышканнар. Балалар белән, эшчеләр белән бик тырышып, менә бу елгы чемпионат узды инде безнең, чемпионат мира по футболу Казан шәһәрендә. Шуңа бик күп кунаклар булды. Һәм инде ул килгән кунаклар менә безнең Казанның истәлекле урыннарында ниләр күрделәр икән, менә шуларны безнең күрсәтәсебез килде монда. Бу инде Казан арена, Кремль, Кулшариф мәчете, бик матур композициялар әзерләделәр. Бу кабакларны җәй буе балалар үзләре тырышып үстерделәр. Һәм инде әзерләүдә дәген бик тырышып катнаштылар. Күзләрнең дә үз яме, соры караңгы төсләр белән күзалланган көз бүген чын мәгънәсендә төсләр шуарлыгында тантана итте. Моны айручада фотозоналарда күреп булды. Югары утар акылга зәгыйф инвалид балалар йортында эшләүчеләр дә күргәзмә эшендә иң төп басымны шуңа ясаганнар. Бу аңлашыла да. Хәзер кешеләр социаль челтәрләргә, вакыйга урыннарыннан үзләренең рәсемнәрен куярга яраталар. Һәм матурлык һәр чак күзне иркәли. Без менә саламнан, пешәннән кипкән диван ясадык. Һәм инде элеккеге безнең менә самавыр, чәй эчү әйберләре, элеккеге чемоданнар белән, элеккеге тормышны искә төшерү өчен менә шулай итеп фотозон ясадык. Кабак эшләмәләреннән тулы табын, аларны Байлар сабасының Балачак балалар бакчасы коллективы ясаган. Бәйгегә балалар һәм әти-әниләр көче белән булдырылган бай күргәзмәләрендә алып чыкканнар. Иң түрдә дәү кабак, аны тәрбияче апайлар бакча биләмәсендә җәй буе үзләре карап үстергәннәр. Безнең инде монда берничә төрле аспектта эшләргә тырыштык, һәм безнең иң күзне җәлеп иткән әйбер ул безнең гжель белән эшләү. Моңа кадәр әле кабак бәйрәмендә мондый төр эшләрне күргән булмады. Бу инде бик нечкәлек, зауык белән һәм сабырлык белән эшләнә торган әйбер. Һәм инде безнең төп максат итеп кул эшен генә күрсәтү түгел, менә игътибар итсәгез, татар халык орнаментлары бар бит инде. Шушы татар халкын алга этәргән бизәкләрне пропагандалау иде безнең төп максатыбыз. Без инде 41
kiloluk qabaq itibar etgan bo'lsangiz, endi bik tirishib o'stirdik. Bu bayramga endi biz bir odna ishindagina tugul, yil bo'yi hazırlandik. Jay bo'yi bilan shu qabaqqa boqshabizda sular sebib qarab o'stirib, mana Allohga shukr shu bayramga olib kelib yetkira oldik. Bugun mana shulay har tarafda qabaq tantana etdi. Ham eng do'q qabaqlarga da o'rin sahna turidan berildi. Шығыш ясаучы үзешчәннәр аларга карап үзләренең җыр биюләрен, шигырьләрен бүләк итте. Теләче районыннан Ләлә Ибраева кабак турында үзе язган шигырен сөйләде. Ул әле бакчасында үстергән иң зур кабагында алып килгән. Ел сайын киләбез, бик теләп катнашабыз, зур кабаклар үстерәбез. Аллага шөкер, менә шушы бәйрәмне оештырган җитәкчеләргә һәм дә инде ярдәмчеләргә бик зур рәхмәт. Бу менә без 20 километр гына торабыз, име, монда әйбер бер җитә дә юк. Бу искиткеч, шундый матур, монда рәхәтләнеп, шундый яхшы энергия алып кайтабыз, име. Әйтәсем килә, менә кабак бәйрәмнәре Сабада елда кабатлана, тик кабатланмый аның үткәне. Бәхет, шатлык, саулык, biz bik zor җиңүләр алып килсен безгә көткәне. Мин зур кабак белән килдем. Ничә килограмм кабагы? Кабагым минем 34 килограмм. Зуррак була иде. Бу ел бит инде яз көне бик суык булды, әйме? Суык булгач инде кабат чәчәргә туры килде кабакны. Ну барыбер тырыштык, Аллага шөкер, начар булыр дип көтмим результатны. Кабаклы фестиваленең иң зур кабагы Сабада үскән булып чыкты. Балачак балалар бакчасы тәкъдим иткән 42 килограммлык кабак җиңүче. Дөрес ул бәйге юлында 4 килограммын югалткан. Комиссия үлчәвендә 37 килограмм 700 граммны тәшкил итте. Һәм 5000 сум премия иясе балачаклылар булды. Композициялар арасында мәктәпләрдән Саба гимназиясе, балалар бакчалары арасында Шоколад балалар бакчасы коллективы беренче урында. Авыл җирлекләре һәм учрежденияләр буенча югары утарлылар төп җиңүчеләр. Шигърият номинациясында Казаннан килгән Лена Жигалова, Әҗердан Шикшинең Зиләйлүк ансамбле беренче урын ияләре. Һәр номинациядә дә беренче эшчек җиңүчеләренә акчалата бүләкләр тапшырылды. Шулай итеп, Кабакбай 2018 республика фестивале тәмам. Һәм бу бер уйлаганда һәвәскәр бакчачыларга, иҗат итәргә яратучыларга, киләсе ярышларга старт бирелде дигән сүз. Узган атна ахырында Сабаның сәләтле балалар мәктәбендә шахмат буенча иң көчлеләр турниры узды. Әлеге турнирда барлык мәктәпләрнең, шулай ук районыбызның иң көчле алдынгы шахматчылары катнашты. Шахмат уенына айрыша соңгы елларда зур игътибар бирелә дип әйтергә була. Райондагы мәктәп укучылары кече яшьтән үк шахмат серләренә төшенә. Соңгы елларда мәктәпләрдә шахмат дәресләре югарыдан куелды һәм бу бик дөрес дип исәплим моны. Чөнки шахмат уены бик күп сыйфатларны үстерә. Ул хәтерне, логик фикерләүне, характерны ныгыта. Балалар күп мәсьәләләр чишәргә өйрәнәләр. Шунлыктан аларның хайраны шушы уенга кирип китә һәм ул киләчәк тормышларында аларның ярдәм итәчәк. Әлбәттә, менә безнең үзебезнең күз алдыбызда да кайсыдыр өлкәдә ниндидер күләмдә уңышка ирешкән балалар, кызлар мәктәпне тәмамлагач институтларга барып керәләр. Алар гадәттә әйбәт укыган балалар. Менә безнең күз алдыбызда берничә бала институтка килеп керделәр дә һәм шушы мәсәлән институтның җыелма командасында уйный башладылар. Алар инде ниндидер привилегияларга ия булалар. Алар шәһәрләргә йөриләр. Ниндидер зур ярышларда катнашалар, зур шахматчылар белән элемтәгә керәләр. Бу инде кешене үстерүенә, төрле яклап үстерүенә зур этәргеч булып тора. Шахмат бик мавыктыргыч һәм кызыклы уен. Шахмат тактасы һәм фигуралар булганда өйдә дә шөгыльләнергә була. Тренер белән шөгыльләнү ул осталыкны һәм үзеңә куелган таләпне тагын да арттыра. Безнең командада 3 кеше, 2 малай, 1 кыз. Әзерләндек без дәресләрдән Шамил Хәсәнович алып, шулай итеп, аның буш вакытында без әзерләндек. Мин шахмат һөнәренә 6 яшьтә өйрәнә башладым. Ул вакытта мине әни белән абый өйрәтә. Алар да шахмат уенын бик ярата. Турнирда мәктәп укучылары белән бергә өлкәннәр дә катнашты. Өлкән яшьтәгеләрнең күбесе шахмат буенча район, республика ярышларында да катнашалар һәм җиңүләр яулыйлар. Балаларның шахматка өйрәтеп булмады инде, ул вакытта да дөнья куадыр, эш күп, яшь чак. Тегесе җитмәй, монысы җитмәй, шуңа күрә ул вакытта өйгә кайтып керелмәде балалар белән, шуңа күрә эшләргә мөмкинлек булмады инде, дөресен әйтергә кирәк. Әхәр менә
Оныкларны өйрәтә башладык инде. Онык инде минем беренче. Әле кыз бәләкәйрәк. Ансы бик уйнамый. Оныкны инде өйрәтәбез хәзер. Менә бүген дә ярышка алып килдем үзем белән. Әле беренче ярышта икенче генә мәртәбә ярышта катнашуы. Әкренләп өйрәнәр. Шахматны 7нче класста укыганда өйрәнгән идем үзем. Үземнең тырышлык белән инде үзем кызыксынып, ул вакытта бит компьютер да юк, телефон да юк, шул чана шуадырык, чаңгы шуадырык та клубка кирип шахмат уйнадырык инде. Менә шулай итеп өйрәнгән идем. И армиядә уйнадым мин. Армиядан кайткач инде мин монда районда берничә ел уйнадым. Приз орыннар алып киләдерем, ләкин аннары совхозга эшкә күчкәннән соң инде шахмат кайгылары онытылды. Эш күп, агроном кешенең бит инде аның җитәкче аннан соң ролендә вакыт булмады. Менә хәзер инде ялга чыккач, тагын кабатлап 40 елдан соң булса да шахматны искә төшерә башладык. Шахматның беренче дәресләрен шул мәктәптә укыганда алган кийинде, аннан соң инде менә шу авыл җирлегендә эшли башлагач, муниципаль хезмәткәрләр арасында спартакиада ярышлары башланды да, шунда шахмат уенына кирип киттем инде мин. Теге шахматның бөтен нечкәлекләрен белеп бетерми идем. Тренерлар белән өйрәнә инде, хайран өйрәнеп, менә без инде муниципаль хезмәткәрләр спартакиадасында 2 ел рәттән 3нче урын алдык. Узган ел инде 1нче урын алып кайткан идек командабыз белән инде шахмат буенча. Иң кешеләр турнирында 105 спортчы катнашты. 36 хатын-кыз һәм 69 ир-ат. Үз яшь категорияларында җиңүчеләр Швейцария системасы буенча ачыкланды. Районыбыз командалары яңа сезонда спорт ярышларын башлап җибәрде. Узган шимбәдә Килдебәк авылында авыл командалары арасында Татарстан Республикасы чемпионатына баскетбол буенча сайлап алу ярышлары узды. Командалар һәрберсе зур хәзерлек белән килгән иде. Киеренке көрәштә 3нче урынга Кырсабаш командасы, 2нче урынга Тимершык егетләре урнашты. Беренче приз урынны исә икшермә баскетболчылары яулады. Авыл хуҗалыгы һәм эшкәртү сәнәгате хезмәткәрләрен якынлашып килүче һөнәри бәйрәмнәре белән ихластан котлыйбыз. Өстәлләребез мул һәм сыйлы, тормышлар бәрәкәтле булсын. Һәм тагы да югары нәтиҗәләргә ирешеп, бәхет белән сөенеп яшәргә язсын. Бүгенгә менә шулар, алда реклама һәм җырлы бүләк тапшыруы. Бездән аерылмагыз.